Эфирда яңалыклар вакыты студияда Ләйсән Галиева исәнмесез бүгенге чыгарылышның төп темалары. Россиядә быел грипп эпидемиясы булырмы? Белгечләр җавап бирә. Әлмәт яшьләре муниципалитет бурычларын хәл итә. Өлкәннәрне хөрмәтләү декадасына йомгак ясалды. Көз сезонлы ширләр вакыты әлегә грипп килде дип әйтергә иртәрәк, әмма аннан саклану чараларын куллана башласагыз да ярый дип алдан кисәтә табиблар. Коронавирус чорындан тулган грипп быел безнең орага кергә исәпли. Бу елның ахырына 4 вирус төре белән ширләүчеләр күп була дип көтелә. Бу турыда тулырак киләсе минутларда. Балалар яңа уку елына аяк басты, ялдан эшкә чыгучылар бихисап күп. Ә бу оешкан төркемнәргә эләккәч, телисеме теләмисеме вирус белән капма-каршы очрашасың. Һәр гаиләнең баласы бу вирусны өйгә алып кайтып бер-берсенә йоктыра билгеле. В этом году мы ожидаем 4 варианта гриппа, то есть это свиной грипп, гонконгский грипп. Также у нас есть, я даже специально для себя выделил, Б. Виктория и Б. Ямагата. И в этом году, в этом сезоне мы ждем даже не дуэт, так сказать, а даже трио. То есть дополнительно еще будет и респираторно-синициальный вирус. Так что здесь может такая быть вероятность, что вы сначала болеете одним вирусом, потом на фоне ослабления иммунитета может присоединиться еще один вирус и так далее. То есть люди порой болеют и месяц, и полтора, и 2. Гомумән алганда, айлар буе бу вирустардан арынырга туры килергә мөмкин. Симптомнары шул ук: авыру кинәт башланып, хәл бетә, тән өши, баш авырта, буыннар сызлый. Температура 39-40 градуска кадәр күтәрелә һәм ничек кенә дәвалануга карамастан 4-6 көн шулай тора. Авыруның тамагы, борыны кибә. С 1 сентября текущего года в Республике Татарстан стартовала прививочная кампания. Все медицинские учреждения города получили вакцину от Совигрипп, которая показана детям с 6 месяцев и взрослому населению без ограничения возраста. Настоятельно рекомендуем сделать прививки против гриппа уже сегодня тем людям, которые имеют высокий риск заражения гриппом. Медиклар иң нәтиҗәле ысул вакциналау дип саныйлар. Ул авырулар көчәйгәнчегә кадәр көзге чорда үткәрелә. Прививка авыру һәм катланулар үсү куркынычын киметә. Кеше организмда грипп вирусына каршы антитәнчекләр барлыкка килүгә стимул бирә. Гриппка каршы заманча вакциналарда тере вирус юк һәм алар иң куркынычсыз һәм нәтиҗәле вакциналар дип санала. Быел исә 4 төрле гриппка каршы торган прививка ясатырга тәкъдим итә табиблар. Вакцинацияны авырлы хатыннарга ясарга да рөхсәт ителә. Аларга исә үзләренең сәламәтлеген генә кайгыртасы түгел, әле туачак баланы да уйларга кирәк. Бүгенге көндә менә көзне куркып көтәбез инде. Ширләүчеләр бар, булмыйча булмый инде ул. Чынлап та һәрбер пациент, һәрбер безгә килә торган кешеләр, алар шалтыраталар, элемтә бар безнең. Күп препаратлар эчәргә ярамый. Шуңа күрә йодомариннар, фолиевый кислота, поливитаминнар эчәргә ярый. Витаминнар, адаптогеннар, шыныктыру һәм башка файдалы чаралар грипп белән көрәшергә һичшиксез ярдәм итә. Әгәр инде барыбер авырып киткәнсез икән, ширнең беренче билгеләре сизелү белән кичекмәстән табибка күренегез. Алсу Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть тарафыннан уздырылган этнографик экспедиция барышында Антонио Страдивари лейблы белән скрипка табылган музыка коралы узган гасыр уртасындагы Әлмәт районының Улаклы Шишмә авылында яшәүче җирле скрипкачы Сергей Терентьевны кабылган. Табылдык район буенча музыкаль этнографик экспедиция ярдәмендә табылган. Ләкин анализлар нәтиҗәсендә инструментның сыйфатлы, әмма шулай да атаклы останың скрипкасы репликасы гына булуы ачыкланды. Искәртеп үтәбез, Әлмәт экспертлар экспедициясе барышында рус, татар, чуаш халыклары, шулай ук безнең төбәкләрдә күптәннән яшәгән мардыва, эрдиалар, керәшеннәр фольклоры белән танышып, Бұрынғы уен коралларының яңгырашын юаздырып халыкка җиткерәләр. Эш нәтиҗәләре буенча Татнефть компаниясе Әлмәттә дөнья халыкларының музыка кораллары күргәзмәсендә үткәрелә торган белем бирү семинарларында куллану өчен төбәкнең культурологик паспортын булдырырга планлаштыра. Эш нәтиҗәләре буенча Татнефть компаниясе Әлмәттә дөнья халыкларының музыка кораллары күргәзмәсендә үткәрелә торган белем бирү семинарларында куллану өчен төбәкнең культурологик паспортын булдырырга планлаштыра.
Юность балалар сәламәтләндерү лагерінде Әлмәт муниципаль районының Strike Fest 2.0 лига лидеров яшьләр форумы узды. Бирдә 150 катнашучы лидерлык сыйфатларын ачып, үз осталыкларын үстерә алды. Яшьләрне нәрсә берләштерде һәм алда ни көтәсе хакында алдагы материалда. Ребят, вам на самом деле очень крупно повезло, что вы попали на этот самый крутой форум, который проходит у нас в Альмейске. 17 yaşdan 25 yaşga qadarga integrat яшьләре 9 командаға бөлініп, 3 көн дәвамында үз проектларını булдырып, муниципалитет бурычларын хәл итүне тәкъдим итәчәк. Булар барысы да Strike Fest 2.0 яшьләр форумы нигезендә узачак. Форумның Strike Fest 2.0 программасы командаларны татулаштыру тренингларына, воркшопларга, төрле мастер-классларга бай иде. Яшьләр үзләренең индивидуальлыгын, ачыклыгы һәм иҗаты өчен баллар җыеп, үз идеяларын район администрациясе вәкилләре алдында тәкъдим итү мөмкинлегеннән файдаланды. Ребята приходили, рассказывали, мы смотрели внутреннее состояние, да, молодежи, и нам нужно было понять, они правильно ли идут на тот форум или не туда. То есть кто-то просто не знал, да, я где-то что-то увидел, но у них интереса нет. Естественно, такие заявки у нас отсекались. Здесь ребята, которые понимают, знают, куда они пришли, и я думаю, что у нас будет положительный итог. Strike Fest форумы менә инде 2нче ел рәттән республика яшьләр министрлыгы гранты ярдәмендә уза. Бу ел ул яшьләр арасыннан районның кадрлар резервын булдыруга юнәлтелгән. Я участвовала на форуме в том году, и мне очень понравилось. Вот. Вообще незабываемые эмоции, зарядилась на целый год, и только из-за этого приехала сюда, чтобы еще раз ощутить на себе эту обстановку, атмосферу. Әлмәт дәүләт нефть институты студенты Чулпан Мингазова нинди критерийлар буенча командаларны берләштергәннәрен әйтә алмыйм, ләкин без барыбыз да инде танышып, дуслашырга да өлгердек дип җавап бирәм. Яңа белемнәр алу, яңа танышулар, бәлки үзем өчен ниндидер яңалыклар беләм һәм үземнең белемнәремне киләчәктә бүтән кешеләргә, одногруппникларыма тапшырам. Минемчә, спикерлар безгә барсын да сөйләшәкләр, барсын да өйрәтәчәкләр, яңа белемнәр белән китәчәкбез дип уйлыйм. Форум нәтиҗәләре буенча командалар муниципалитетның бурычларын һәм проблемаларын хәл итүче 9 проект тәкъдим иттеләр. Форумның иң яхшы 20 катнашучысы экология, торак, коммуналь хуҗалык, төзелеш, социаль юнәлештәге муниципаль учреждениеләрендә стажировка узачак. Туган якны өйрәнү музейында өлкәннәр көненә багышланган 10 көнлек декада йомгак ясап якты бәйрәм узды. Биредә тарихи мизгелләрне искә төшерүне исәптә тотып, ишек төбеннән үк кунакларны хөрмәтләп каршы алып, үлән чәйләре белән сыйладылар. Бушлай экскурсия, концерт программасы бер көнне дә битараф калдырмады. Тәүне дәвам итәбез. Чарага ветераннар советы вәкилләре, волонтерлар, студентлар, ретро-клуб, инициатив төркем, әдәби марафон вәкилләре чакырылган. Алар безнең тарихыбыз, алар безне үстерүчеләр, алар безне тәрбияләүчеләр. Без алардан үрнәк алып, аларды наставник итеп, менә шулай бергә шундый чараларыбызны үткәрергә тырышабыз. Бәйрәм оештыруына Елхавай, Миннибай, Мактама филиаллары да кушылды. Аларга сугыш чорында туры килгән, сугыштан соңгы колхозлашу, сугыштан соңгы колхозларны күтәрү чорында, илне күтәрү чорында кем генә кая гына эшләмәсен, аларга иң авыр вакытлар туры килгән. Менә шуңа күрә без аларны бик каты хөрмәт итәргә тиеш. Алар безнең авылда булса, авылны бизәп яшиләр, шәһәрдә булса, шәһәрне бизәп яшиләр. Чакырылган кунаклар концерттан тыш бәйгеләрдә, викториналарда һәм яшь чакларындагыдай өстәл уеннарында да уйнап катнаша алды. Еще раз хочется вам сказать огромное спасибо. Живите долго, здорово и долго. Ну и потихоньку, я всегда говорю в последнее время, переходите из одной стадии в другую постепенно. Значит, категория 90-летних, только долгожителей, вот туда потихоньку все переходите. Бәйрәм чарасында катнашучылар үзләренең оптимизмнары, тормыш активлыгы, күтәренке рухы белән тагын бер тапкыр уртаклаштылар. Яшьнең еллар белән түгел, җан халәте белән үлчәнүен тагын бер каты расладылар.
Ознақойда күз бүләкләре 2023 деп исемләнгән хәйрия ярминкәсе уздырылды. Шәһәрнең Татарстан мәйданында оештырылган әлеге чара халыкара өлкәннәр көне һәм укытучылар көненә багышланды. Ярминкәдә районның барлык мәктәпләре, балалар бакчалары коллективлары, китапханә, авыл клублары, мәдәни үзәк хезмәткәрләре актив катнашты. Күз үзенең муллыгы белән кешеләрне сөендерә. Ярминкәдә халык өчен җир байлыгы мулдан тәкъдим ителде. Үзебезнең бакчада үстергән, үзебезнең Яктыкүл урманынан җыган җиләк-җимешләребезне алып килдек. Тәмле, экологически чиста. На нашей сегодняшней ярмарке принимают участие все образовательные учреждения нашего района, и детские сады, и школы. К нам присоединились и сельские поселения. Все решили принять участие в этой благотворительной акции. Ярминкәгә җыйналган азнакайлыларны район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Көз инде әлбәттә иң беренче чиратта үзенең ярминкәләре белән безнең инде үзебезнең муллыгы белән, үзебезнең булганлыгы белән һәр вакытта да сөендерә торган ел фасылы. Халыкка түбән бәядән яшелчә, җиләк-җимеш, төрле кайнатмалар, кул эшләнмәләре тәкъдим ителде. Теләүчеләр тәмле коймак белән сыйланып, самавырдан чәй эчтеләр. Күңелле чыгышлар карап хозурландылар. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Дәвам итәбез. Таттелеком Ощык акционерлык җәмгыяте абонентлары телевизион кабул итү аппаратларын кулланучылар өчен мөһим мәгълүмат. Луч Әлмәт телеканалын цифрлы телевидениедә 651 позициядә, кабель телевидениесендә 35 позициядә табырга мөмкин. Безнең белән калыгыз. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.